Исәнмесез, Яңа Гасыр каналында турдан-тур эфирда Татарстан хәбәрләре. Студияда Илгиз Шәкуров, иң элек бүгенге яңалыклар турында кыскача. QR-кодларны кайчан гамәлдән чыгарачаклар? Коронавирус сәбәпле кертелгән чикләүләр киметелерме? Последние дни мы видим тоже некоторую стабилизацию в уровне заболеваемости. Тагын нинди яңалыклар бар? Булар хакында Илдар Сафиуллин. Су, газ һәм утны рәсмиләштерү өчен өстәмә акча түләргә кирәк. Подошла к главному инженеру, мне просто сказали: "У вас таунхаус?" Я говорю: "Да, таунхаус." 50 000 рублей. Я говорю: "За что?" Күйек бистәсендә яшәүчеләр нинди проблема белән шашкан? Тулырак Шулпан Касымова. Хезмәт җитештерүчәнлеген арттырырга, кадрлар кытлыгын хәл итәргә. Республикада хезмәт җитештерүчәнлеге милли проекты гамәлгә ашырыла. Республика икътисады үсеше өчен нинди юнәлешләрне билгеләделәр? Алабугадан Гөлназ Сайфетдинова. Республикада коронавирус сәбәпле кертелгән чикләүләрне киметү һәм QR-кодларны бетерү мәсьәләсен карыйлар. Бу хакта бүген Роспотребнадзордан хәбәр иттеләр. Соңгы 2-3 көндә авыручылар саны бераз тотрыкланса да, хәл катлаулы әле. Бу атнада узганы белән чагыштырганда 2,6 тапкырга күбрәк кеше коронавирус йоктырган. Көн саен 3600 тирәсе яңа очрак теркәлә. Медицина оешмалары бу ялларда да эшләячәк. Омикрон эпидемиологик хәлгә ничек йогынты ясый? План буенча медицина ярдәме кайчан күрсәтелә башлаячак? Теманы хәбәрчеләр давам итә. Характерно для омикрона, мы с вами это тоже проговаривали, тип течения заболевания ОРВИ. Татарстанда коронавирус белән авыручылар саны гыйнвар башыннан бирле арта. Бу тиз йыга торган омикрон тәэсире ди табиблар. На сегодня 334 случая. Соңгы тәүлектә генә Татарстанда омикронның 334 очрагы ачыкланды. Ул гомумән алганда авыручылар арасында 84% тәшкил итә. Калган 16-сы дельта штаммы. Исегезгә төшәбез, Татарстанда узган елның 11 октябрьдән кино, театр һәм башка мәдәни чараларга йөрү өчен QR-кодлар кертелгән иде. Җәмәгать транспортларында ул 22 ноябрьдән бирле гамәлдә. Бу чикләүләр һаман дәвам итәчәк. За последние дни. Соңгы көннәрдә авыручылар саны кимүе сизелә, хәлләр тотрыклы. Шуңа күрә коронавирус сәбәпле кертелгән чикләүләрне киметү яки бетерү турында сүз кузгатылды. Шулай ук хәзер планлы медицина ярдәмен янәдән күрсәтә башлау мәсьәләсе дә карала. Аны 2 атналык авыручылар саны рекорд күрсәткечкә менгәч, беренчел звенога табиблар җитмәү сәбәпле туктатканнар иде. Шулай ук страховкалар бу атнаның шимпә-якшәмбесендә дә эшен дәвам итәчәк. Мы будем продолжать работать с усилением. Безгә көчәйтелгән режимда эшне дәвам итәргә кирәк. Хәзерге вакытта диспансерлаштыру туктатылды. Очраклары һәм страховкаларга мөрәҗәгать итүчеләр саны кимегән очракта гына планлы ярдәмне башларга мөмкин булачак. Хәзер табибка бармыйча гына эшкә яраксызлык кәгазен электрон рәвештә рәсмиләштереп була. 9 февраля. 9 февральдән эшкә яраксызлык кәгазен дистанцион рәвештә алырга теләп 4500-га якын гариза килде. Шуларның 2700-дән артыгы бу белешмәне табибка бармыйча гына ала алды. Балалар арасында ОРВИ белән авыру очраклары 32%-ка кимегән. Хәзер 60 яшьтән өлкәнрәкләр һәм ревакцинация узмаган кешеләр борчу уята. Ярты ел элек вакцина сатучыларның һәр 3-нчесе генә ревакцинациягә килгән. Тулайым алганда республикада хәзер ковид белән авыручыларның 94% әлгечләрне ОРВИ кебек уздыра. Илдар Сафиуллин, Инзилә Хусаинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Татарстанда узган тәүлектә 3600 кешегә ковид диагнозы куелган, 416-сы балалар. Коронавирусны Казанда күп йоктыралар, 1294 кеше. Ярчаллада 500-дән күбрәк, Түбән Камада 264, Әлмәттә 254 очрак дип хәбәр итә Республика оператив штабы. Татарстанның күрше төбәкләрендә коронавирус белән авыручылар сизелерлек арта. Башкортстанда 4000 ярым кеше авырган. Самара өлкәсендә 4000-гә якын, Удмуртиядә 3000 кеше ковид йоктырган. Россиядә соңгы тәүлектә 180 меңнән артык очрак теркәлә. Татарстанда узган тәүлектә 3000 ярымнан күбрәк кеше ковидка каршы вакцина да ясаткан. Көз көне Югары Услан Аракчино паром кичүендә булган фаҗига буенча ачылган җинаять эше бүген судка тапшырылган. Сентябрь ахырында КАМАЗ зур тизлек белән чит ил машинасын бәреп кергән иде. Нәтиҗәдә 2 машина да елгага төшеп китә. КАМАЗ йөртүче судан чыга алган, чит ил автомобиле шоферы үлә. Казан прокуратурасы йөк машинасын йөртүченең гаебен дәлилләүче материалларны туплап бетергән. КАМАЗга йөкне тиешеннән артык төягән булганнар. Тикшерү вакытында шул ачыклана. Ират үз гаебен өлешчә генә таный.
Торак коммуналь хезмәткә бәяләрнең артуыннан зарланып, дәүләт торак инспекциясенә 3000 мөрәҗәгать килгән. 2021 елда Татарстанлылар түләгән акчаларның 6 миллион сумы аларга кире кайтарылган. Быелда җылылык өчен шикаятьләр саны арткан. Алар Казан, Ярчаллы һәм Түбән Кама шәһәрләреннән килә. Халык гыйнвар аенда җылылык өчен түләү 1000 сумга артты дип зарлана. Исегезгә төшерәбез, халык мөрәҗәгатләреннән соң Рөстәм Миңнеханов сәбәпләрен ачыкларга, дөрес исәпләнгән булса, шартын аңлатырга кушкан иде. Бәя артуның сәбәпләре нидә? Хәбәрчеләребез белеште. Быел январьга 3163 сум. Казанның Голубятников урамы 30-нчы йортта яшәүче Мурат Хайруллин коммуналь хуҗалык өчен түләүләрнең артуына зарлана. Гыйнварда җылылык өчен 900 сумга күбрәк килгән. Урамда бик суык булмаса да торбак кайнар ди. Урамга чыкканда иткәндә балкон ишеген, кухня тәрәзәсен ачып калдырабыз. 23-ке, 24-ке хәтлечә, анасын койка шунда бабыз, тагын күтәрелде. В январе пришло 6768,10 копеек. Шушук йортта яшәүче Александра Музыченко да 1000-гә артыграк түләргә мәҗбүр. Все это дорого. Бик каты ягалар, түләргә бик күп. Без әни белән икәү генә яшибез. Мин үзем инвалид. Башка күршеләрдә дә шундый ук хәл. Плата вообще менә артып килде. 8000 килде диде менә кичә кайнала белән сөйләшеп утырдык. Мәктәп җылы су өчендер дә юк. Су өчен как обычно было идет, а монда вообще уже 4000-гә якын отопление, 1000-гә якын артып килгән. Теге айда 8000-гә, бу айда 9000-гә якын уже. Бик каты күбәйеп арттыргандар, нәрсә дип без аңламадык, конечно. Мондый шикаятьләр дәүләт торак инспекциясенә Казан, Чаллы һәм Түбән Камада яшәүчеләрдән килә. Төзелеш министрлыгында түләү артуны узган елның июлендә тарифларның 4,4%-ка күтәрелүе һәм декабрь ае белән чагыштырганда гыйнварда җылылык энергиясен күбрәк куллану белән бәйләп аңлаталар. Исходя из тех обращений, которые были... Халык гыйнвар ае өчен түләү кәгазен февральдә алды. Анда декабрьнең соңгы көннәре дә керә. Казан, бигрәк тә Ярчаллыдан килгән мөрәҗәгатләрдән чыгып без анализ ясадык. Һәр шикаятендә аерым карадык. Исәпләү тәртибендә хукук бозу очраклары ачыкланмады. Менә Чаллыдагы кайбер йортларда яшәүчеләргә җылылык өчен түләгән акчаларның бер өлешен кайтарачаклар. Башкарма комитет автозаводский идарәче оешмасының исәп-хисапларын тикшергән. Хата киткәне ачыклана. Аларны идарәче оешма белгечләре үзләре үк тапкан. Әмма халыкка түләргә квитанциялар җибәрелгән була инде. Узган ел Татарстанлыларга торак коммуналь хуҗалык хезмәтләре өчен 6 миллион сум акчаны кире кайтарганнар. Поступило более 3100 обращений. 2021 елда торак инспекциясенә торак коммуналь хуҗалык хезмәтләре буенча 3000-гә якын мөрәҗәгать килде. 1000-нән артык очракны тикшердек. 67 хукук бозу очрагы ачыкланды. Алар буенча административ чара күрелде. Фатир хуҗаларына исәп-хисап ясадык. Дәүләт торак инспекциясендә бәя артуның башка сәбәпләрен дә атадылар. Мәсәлән, күрше 2 фатирның берсендә бер кеше торбасын сүндереп куя икән, аның фатиры күршеләре хисабына җылтыла. Димәк, күршегә күбрәк түләргә туры килә. Әгәр фатирны я җылтып бетермиләр, я кирсенчә бик икән, идарәче оешмага мөрәҗәгать итәргә кирәк. Әгәр анда ярдәм итмәсәләр, дәүләт торак инспекциясенә. Илдар Сафиуллин, Чулпан Касыймов, Вероника Гайнетдинова, Игорь Романов, Яңа Гасыр каналы. Синоптиклар кисәтә, ял көннәрендә Татарстанда юеш кар, урыны белән буран, тизлеге секундына 20 метрга кадәр җитүче көчле җил көтелә. Температура төнлә -7 градуска кадәр төшәчәк, көндез +2-гә кадәр күтәрелә. Юлларга кар салу ихтимал, бозлавык. ЮХИ хезмәткәрләре сак булырга киңәш итә. Казан читендәге Күйек бистәсеннән таунхауслар сатып алучылар борчулы хәлдә калган. Ут, газ, су челтәрләреннән файдаланган өчен аларга 210 мең сум акча өстәп түләргә кушалар. Инженерлык челтәре оешмасы әнә шундый таләп куйды ди йорт хуҗалары. Бу торакларны аларга төрле оешмалар төзеп сата. Алар инженер челтәрләрен һәр йортка да кертмәгәнме? Үзләреннән акча чыгармас өчен шундый алымга барганнармы? Әллә башка сәбәп бармы? Теманы Чулпан Касыймова өйрәнде. Пока что вода есть, свет есть, газ есть, но весной мы можем остаться без всего, нам могут просто это отключить. Мансуровлар ярты ел элек Күйек бистәсеннән ипотекага таунхаус сатып алган. Йортларны төзүче безгә ут, су, газ кергән дип әйтте диләр. Ләкин шушы челтәрләр буенча хезмәт күрсәтүче Антай оешмасы белән килешү төзергә җыенгач, Мансуровлар проблемага юлыга. Су өчен 50 мең сум акча өстәп түләүне сорыйлар. Когда я подошла к главному инженеру, Баш инженер янына кердем дә, сезнең таунхаусмы дип сорады. Мин әйе дидем, башында күтәрмичә 50 мең сум ди. Мин әйтәм, нәрсә өчен? Чөнки сез безнең челтәрләрдән файдаланасыз ди. Ни өчен, нәрсә өчен түләргә кирәклеген аңлатып та тормады.
Мондай проблема белән Киек бистәсендә яшәүче йөзләгән кеше очрашкан. Алар әйтүенчә, ут өчен 60, су өчен 50, газ өчен 100 мең сум сорыйлар. Нәтиҗәдә 210 мең сум түләргә кирәк. Наш продавец сказал, что дом подключен со всеми коммуникациями, что у нас есть и свет, и вода. Елена Нигъматуллина гаиләсе белән Татарстанга Ульяновский өлкәсеннән күченеп кайткан. Аларда таунхаусларын ипотекага ала. 20 ел буе ай сайын 25 мең сум түләп барга кирәк. Мы не рассчитывали на это, что... Тагын өстәмә чыгымнар булыр дип көтмәгән идек. 210 мең түләргә кушалар. Бу килешү 1 елгамы, 2 елга төзеләчәкме билгеле түгел. Безнең ана капиталы да монда керде. Әлеге проблема Киек бистәсендә кайбер йортларда су басымы кимегәннән соң ачыклана. Антай оешмасы тикшерү үткәрә һәм кайбер йортларның суга законсыз рәвештә тоташтырылганы ачыклана. Антай оешмасы аларның суларын үзәчәген белдерә, түләргә кирәк. Когда был сделан проект планировки ЖК Светлый комплексының торак коммуналь хуҗалык проектын эшләнгән вакытта анда якынча 1000 йорт булырга тиеш иде. Без 1000 җир кишәрлеге саттык. Аларның барысына да бушлай су, электр, газ тоташтырылды. Сатып алучылар җирләрен 2,5 я 3 суты итеп ызанлый башлады. Чөнки без җирләрне 10 сутыдан да ким сатмадык. Анда таунхауслар төзегәннәр. Нәтиҗәдә 2000 участок барлыкка килде. Коммуникацияләр таунхаусларның берсенә генә законлы тоташтырылган дигән сүз. Таунхаусны төзегәндә сатып алучы белән Антай оешмасы арасында ут, газ, су булсын өчен вакытлыча килешү төзелгән. Шуңа аларда вакытлыча уңайлыклар була да. Президент был сметный расчет. Бу суммалар смета төзелгәннән соң барлыкка килде. Инженерлык шелтәренең куәтен арттыру өчен акча кирәк. Кешеләр намуссыз төзүче аркасында зыян күргәнен аңлыйбыз. Ләкин аңа Антай оешмасы гаепле түгел. Без үз кесәбездән чыгара алмыйбыз. Әгәр безнең шелтәрләрдән алга таба да файдаланырга телиләр икән, бер генә юл кала – түләргә. Кешеләр йортларны сатучыларга инде берничә мәртәбә шалтыраткан. Барысы белән дә элемтәгә кирә алмыйлар. Мы же, когда делали присоединение для себя, да? Безгә һәр йортны суга тоташтыру өчен килешү төзегәндә су үткәргеч хуҗасы бернинди дә дәгъва белдермәде. Анда һәр йортның саны, җир кишәрлегенең үлчәме язылган иде. Вакытында түләп бардык. Антайда нәрсә булганын белмим. Моңа кадәр бернинди сорау да тумады. Шәхсән мин үзем башкарылган эшләр актын алып буламы дип сорадым. Сезгә бернинди документта кирәкми. Килешү дә бар, эш законлы башкарылды дип җавап бирделәр. Хәзер үзләрен алданган дип санаган халык төзүче оешмаларны судка бирергә җыена. Питрәш районыннан Шулпан Касыймова, Марат Зайдуллин, Яңа Гасыр каналы. Татарстан сәнәгате узган ел рекордлы күрсәткечләргә ирешкән, җитештерү индексы 108%. Монда югары нәтиҗәләр 1992 елдан күзәтелмәгән була. Бүген Татарстанның сәнәгать һәм сәүдә министрлыгы узган елгы эшчәнлегенә йомгак ясады. Коллегия беренче тапкыр Казаннан читтә, Алабуга шәһәрендә уза. Икътисад үсеше өчен нинди бурычларны билгеләделәр? Гөлнәс Сайфетдинова репортажы. Нужно потратить на то, чтобы создать хорошую, дружную, атмосферную команду. Һөнәрияләрен ничек әзерләүләрен президентка сөйлиләр. Зур компанияләр бу эшне җирле уку йортлары белән элемтәдә алып бара. Мәсәлән, Әлмәттә нефть институты базасында югары нефть мәктәбе төзеләчәк. Амбициозный проект СПАО «Татнефть». Зур проект «Татнефть» белән берлектә эшләнә. Кампус, бизнес, фән һәм җитештерүне бер урында берләштерәчәк. Бүгенгә Татарстанда 11 мең белгеч җитми. Инженер, технологларга кытлык, энергетика тармагы өчен хезмәткәрләрне энергетика университеты әзерли. Готовим специалистов. Без максатчан да укытабыз. Татарстан һәм Россиянең 62 оешмасы заказы буенча эшлибез. Күргәзмә Алабуга политех көллиятендә уза. Бу уку үзәгендә белгечләрне теориягә дә, җитештерүдә дә өйрәтәләр. Бүген Рөстәм Миңнеханов Алабуга Skills конкурсы җиңүчеләрен бүләкләде. Анда оешмаларның яшь хезмәткәрләре катнашкан. Узган ел республикада җитештерелгән товар һәм күрсәтелгән хезмәтләр күләме 4 триллион сумнан арткан. Сәнәгать индексы 8%-ка үсә. 34 миллион тонна нефть табыла, 70 мең йөк машинасы, 13 миллион шина, 700 мең тонна синтетик каучук җитештерелгән. Зур өлеш нефть продуктлары, химия, нефть химиясе файдалы кызылмалар чыгарга һәм машина төзелешенә туры килә. Барлык төп секторларда үсте. Пандемия вакытында актив үскән тармаклардан тыш фармацевтика һәм җиңел сәнәгатьтән башка. Төрле күрсәткечләр буенча чагыштырып, ил күләмендә республика икътисады казанышларын югары бәялиләр. Башка төбәкләр белән дә тәҗрибә уртаклашырга тәкъдим итәр идем. Инфраструктура объектлары буенча карасак, Татарстан технопарк, индустриаль парклар саны буенча Россиядә 2нче урында, федераль бюджеттан субсидиялар күләме буенча беренчелектә. Бу югары һөнәри осталык турында сөйли. Узган ел республикадан читкә 12 миллиард сумлык товар чыгарылган. Бу саннарны арттыру бурычы тора 2030 елга кадәр 70%-ка. Татарстан şirketләре тышкы базарга чыгу өчен төрле юлларны эзлиләр.
Мәсәлән, темпы җәйсез торбалар җитештерү компаниясе, энергоразвитие электромобильләргә энергия тутыру җайланмалары чыгаручы компаниясе дә Казахстанга инвестиция кертү юлларын өйрәнә. Акбарс кибәләр төзү корпорациясе Каспий диңгезендә Актау шәһәрендә эш башлау турында Казахстан коллегалары белән сөйләшүләр алып бара. Президент Минниханов безгә алдыбызга бик җитди максат куйды. Татарстан белән Казахстан арасында товар әйләнешен 1 миллиард долларга җиткерергә. Куелган бурычны үтәү өчен безгә традицион сәүдәне арттырырга һәм яңа усулларны да кулланырга туры килә. Рөстәм Миңнеханов зур оешмалар эшчәнлегенә аерым тукталып күрсәткечләргә бәя бирде. Стратегик хезмәттәшләрдән Сибур компаниясын билгеләп үтә. У нас большие планы сотрудничества, те планы, которые мы начинали на Нижнекамске, нефтехимии Казани в синтезе, на энергетических наших проектах. Все эти проекты продолжаются. Я хотел бы поблагодарить наших коллег, которые работают в рамках соглашения. Компания не только продолжает инвестиционные проекты, компания активно участвует и в социальных наших проектах. Хезмәт җитештерүчәнлеген арттыруга тиешенчә игътибар итмәүчеләргә президент шелтәсен белдерде. Мы серьезно отстаем от ведущих экономик мира. В этом направлении нам очень серьезно надо работать. Есть программа бесплатные мероприятия по линии соответствующего проекта, но у нас только в нем приняли участие 25 районов. 20 районов вообще считают, что это им не интересно. Президент Танбурыч кадрлар мәсьәләсен хәл итү буенча җитди эш алып барырга, цифрлаштыруны да арттырырга, аерым бер оешмаларда күрсәткечләр 100дән нибары 30 балл белән исәпләнә. Андыйларга Рөстәм Миңнеханов КамАЗ Татнефтьне үрнәк итеп куйды. Сәнәгатьтә куркынычсызлыкны тәэмин итүдә аерым игътибарда булырга тиеш. Алабуга районыннан Гөлназ Сайфетдинова, Алмаз Зиятдинов, Яңа гасыр каналы. Татарстанлыларны ничек итеп ялган брокерлар һәм юрист-аферистлар талый, биржада эшләргә теләүче ышанучан кешеләрдән миллионнар кая киткән. Реальное время интернет-газетасыннан укыгыз. 2021 елда пандемия булуга карамастан Татарстан судларында каралган эшләрнең саны чирек өлешкә арткан. Аларның күбесе кертелгән чикләүләрне үтәмәүгә, коррупция һәм хезмәт өлкәсендәге бәхәсләргә кагыла. Бу хакта бүген республика судьяларының йомгаклау конференциясендә белдерделәр. Ул Рөстәм Миңнеханов катнашында узды. Суд системасында кадрлар кытлыгы, җәмәгать судьялары арасында 1 ел эчендә генә хезмәткәрләрнең яртысы диярлек эштән киткән. Проблемаларның чишү юллары бармы һәм бу өлкәгә нинди карарлар кирәк? Чулпан Касыймова материалы. Пандемия сәбәпле кертелгән чикләүләрне үтәмәүчеләр күп. 20 ел белән чагыштырганда судта андый эшләр шулай ук 25%-ка артты ди хөкемдарлар. Татарстанлылар узган ел 200 миллион сум штраф түләгән. Количество таких правонарушений означает, что население не всегда, не в полной мере осознает серьезную ситуацию. Я считаю, что это и наша недоработка. Нам надо усилить разъяснительную работу. Но это огромная работа. Вот за 2 года более 300 тысяч человек подвергнут наказанию. Узган ел Татарстан судлары 1 миллион 70 мең эш караган. Эштән 2 буенча хөкем карары иректән мәхрүм итү. Основное количество преступлений совершено лицами. Закон бузучыларның күбесе бер кайда да эшләмәүче һәм даими кереме булмаган кешеләр. Икенчеләре электә хөкем ителгән була. Шулай ук исерткеч эчемлек кулланып, җинаять кылучылар күп. Узган ел Татарстанда коррупция белән бәйле 200дән артык эш каралган. Бу 20 ел белән чагыштырганда 62%-ка артык. Иң гаугалы җәмәгатьчелек игътибарын җәлеп иткән эшләр Татфондбанкның элеккеге башлыгы Роберт Мусинга хөкем карары, экология министрлыгының элеккеге башлыгы Әгълам Сәдретдинов эше. Шулай ук гаепләнүчеләр эскәмиясендә Социаль иминят фондының элеккеге башлыгы Павел Лоханов та бар. Коррупция разрушает общество, подрывает доверие к власти и должна пресекаться быстро и эффективно. И здесь, конечно, главную роль играют действенные профилактические меры. Их следует осуществлять повсеместно. Хезмәт өлкәсендәге бәхәсләр дә арткан. Моның сәбәбе эш хакын түләмәү диләр. Это сигнал для нас. Мы должны обратить на это внимание. Сокращение доходов населения недопустимо. Органам публичной власти во взаимодействии с ходящими субъектами нужно усилить работу по ликвидации задолженности по заработной плате и недопущению его возникновения.
Суд системасында эшләүчеләрне кадрлар кытлыгы да борчый. Әйтик, узган ел җәмәгать судьялары аппаратыннан хезмәткәрләрнең яртысы диярлек киткән. Актуальным остается кадровый голод. Кадрлар кытлыгының сәбәбе хезмәт хакының түбән һәм судьяларга йөкләнгән эшнең күп булуында. Күбесе үз өстенә бу кадәр йөкне һәм кеше язмышы өчен җаваплылыкны алырга әзер түгел. Хәзер 44 буш вакансия бар. Для снижения текучести кадров нами принято решение о ежеквартальном премировании работников аппаратов мировых судей. Наряду с этим выделены финансовые ресурсы на повышение квалификации мировых судей и работников их аппаратов. Быел суд участоклары правосудие автоматлаштырылган системасына тоташтырылачак. Бу гаризаны интернет аша юлларга мөмкинлек бирә. Шулпан Касымова, Рамзил Гарипов, Яңа гасыр каналы. Бүген Алексей Песошин Россия юстиция министры орынбасары Олег Свериденко белән очрашты. Алар юстиция өлкәсендә дәүләт сәясәтен гамәлгә ашыру, кешеләрнең хокукларын һәм законлы мәнфәгатьләрен тәэмин итү, судлар эшчәнлегендәге мәсьәләләр турында фикер алыштылар. Шулай ук оешма алдында торган оператив бурычларны хәл итү юллары турында сөйләштеләр. Бүген ТНВ каналының иҗат коллективы Татарстан президенты каршындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре буенча комиссия рәисе белән очрашты. Марат Әхмәтовка яңа телевизион һәм радио проектлар тәкъдим ителде. Аналитик, публицистик, күңел ачу программаларының концепциясе бәяләнде. Сүз 6 яңа проект турында бара. Алар арасында ток-шоу, музыка дөньясы, радио спектакльләргә багышланганнары да бар. Мәсәлән, Казан кичләре тапшыруы зыялыларның фикер алышу мәйданы булачак. Төп максаты татар мәдәниятенә һәм аның шәхесләренә кагылышлы вакыйгаларны яңарту. Монда Муса Җәлил, Әлфия Абзалова, Салих Сәйдәшев кебек шәхесләрнең иҗатын, мирасын барлаячаклар. Балалар өчен дә проектлар каралган. Шаян ТВ каналы татар телен үстерү һәм саклау комиссиясе белән актив эшли. Мәсәлән, Сәйлән, Балачак җыры аларның уртак иҗат Бүген алар татар сүзе проектын тәкъдим итте. Узган елның тагын бер уңышлы проекты «Бер-бер хәл» сериалы, аны миллионлаган кеше караган. Бу комиссия игълан ителгәннән соң инде менә бу милләттәшләребезнең күңелендәге рухи бушлыкны ничек тутырырга соң һәм аларның күңеленә нинди чаралар белән барып җитәргә мөмкин дигән бик күп шушы сорауларга җавап эзләдек һәм ул сорауга җавапның иң төп өлеше безнең матбугат чаралары белән тыгызрак элемтәдә аларны менә шушы эшкә күбрәк һәм кулачлырак җәлеп итеп, аларның мөмкинлекләреннән күбрәк файдалану иде. Һәм без ялгышмадык. Үткән елны без инде указ белән махсус игълан ителгән елда инде без һәр матбугат чарасы белән ниндидер безнең уртак проектыбыз булды. Марат Әхмәтов ТНВ, Мәйдан, Болгар радиосы, Шаян ТВ тәкъдим иткән проектларга югары бәя бирде. Хәзер Милли холдингның иҗат төркеме алдында тамашачыга сыйфатлы һәм эчтәлекле тапшырулар әзерләү бурычы тора. Әле генә яңадан бер 6 проект карадык. Ул проектлар һәрберсе бик кызык һәм бик мәгънәле, бик кирәкле проектлар. Хәтта менә ул проектларны бер сартыннан берсен гамәлгә кертеп җибәргәч, безнең Яңа гасыр телевизия компаниясының тамашачылары яңадан да кызыксынып, яңадан да ишәеп, бу каналдан бер дә читкә китмичә бары тик аны гына карарлар дип уйлыйм. Һәм телебезгә һичшиксез аның файдасы бик зур булачак. Быел ТНВ каналы тамашачыларны тагын бер сериал белән сөендерәчәк. Әлегә аның исеме Туган авылга кайтам әле. Сериалны Татнефть компаниясе ярдәмендә Ватан 21 гасыр кинокомпаниясе төшерәчәк. Илшат Аминов сүзләренә караганда, әлеге сценарий, шулай ук кастинг һәм төшерү урыннарын сайлыйлар. Сериалны төшерү август аенда тәмамланырга тиеш. Камилә, синең өчен бөтен дөнья җаната. Россия фигурачысының Instagram сәхифәсендә кичә һәм бүген меңләгән комментарий җыела. Хәбәрләр саны секунд саен арта. Шәхси исәп буенча Олимпия уеннарында 4нче урында калуына карамастан, Камилә Вәлиеваның җанатарлары аны чемпион дип атый. Комментарийларны төрле ил һәм континентларда яшәүчеләр калдыра. Алар инглиз, Кытай, рус һәм әлбәттә татар телләрендә. Тамашачылар Камиләне бирешмәскә, көчле булырга ди. Камилә, без синең белән бу интернетта соңгы көннәрдәге иң популяр хэштег. Бүген спортчы өенә кайтты. Кичке сәгать 5-тә ул утырган самолет Мәскәүнең Шереметьево аэропортына утырды. Камиләне җанатарлары һәм волонтерлар каршы ала. Олимпия уеннарында парлы фигуралы шоу буенча ярышлар башланды. Татарстан кызы Евгения Тарасова һәм Мәскәү спортчысы Владимир Морозов белән кыска программада чыгыш ясады. Алар 84,25 балл җыеп, 2нче урынга лаек булды. Әлегә беренчедә Кытай вәкилләре. 3нче урында Россиянең тагын бер пара Анастасия Мишина һәм Александр Галлямов. Иртәгә парлар ирекле программаларда ярышачак. Ул көндезге 2дә башлана.
Бүген Казанда Дуслык кубогы дип аталучы бөтен Россия дәрәҗәсендәге турнир башланды. Ачылу тантанасы спорт сараенда узды. Бу Россиядә хоккей буенча төрле дин әһелләре арасындагы бердән-бер ярыш. Быел турнирда илнең 4 шәһәреннән 10 команда катнаша. Барлыгы 250 кеше. Казан, Санкт-Петербург, Североморск һәм Салават шәһәрләреннән коллективлар килгән. Бүген бозда Казанның Добрыня һәм Миллениум командалары көч сынашты. Уенчылар составында мөселманнар һәм православие дине вәкилләре. Ярыш программасындагы рәсми матчлар шимбә һәм ял көннәренә билгеләнгән. Дуслык кубогы кысаларында күрсәтмә уеннарны да тамаша кылып булачак. Узган ел февраль айында Раифа монастыры янындагы күлдә башланып киткән ярыш бу ел бөтен Россия дәрәҗәсендәге спорт вакыйгасына әйләнде. Ул күркәм гадәткә әверелер дип ышанам. Әлегә менә шундый яңалыклар, исән сау булыйк. Компьютерная томография легких. Звоните 205-205-0. Дисковые бороны «Дукат» — это качественная обработка полей на любом рельефе, в любую погоду, до 500 гектаров за сутки. Спешите за «Дукатом» в компанию «Агрокомпани». Автоцентр РРТ «Казань» укомплектовал Nissan всем необходимым. Зимние шины, 3 года обслуживания и выгода до 300 тысяч рублей. Звоните 212 30 10. Задумались о подарке к празднику? Отличное решение для автолюбителей – подарочная карта «Лукойл». С ее помощью можно оплатить любые покупки на АЗС. Готовые трехкомнатные квартиры для счастливого детства от 16 919 рублей. Акбарсдом. Дом там, где мы. Динамичный, яркий, мощный, вместительный. Новый 7-местный кроссовер Cherry Tiggo 8 Pro. В ритме твоей жизни. Ассистент удержания в полосе. Система распознавания дорожных знаков. Система помощи при движении в пробках. И беспрецедентная гарантия 7 лет или 200 тысяч километров пробега. Только до 28 февраля в Луидор рекордная выгода до 180 тысяч рублей на автомобили 2021 года. Торопитесь, количество автомобилей ограничено. Государственный академический ансамбль народного танца имени Файзи Каскарова с гастролями в набережных Челнах. 3 марта в концертном зале имени Сары Садыковой. Билеты на билетон.ру. Подарок громче слов. В корпорации «Центр» скидки до 40%. Исәнмесез, эфирда һава торышы чыгарылышы. Иңелек сезнең игътибарыгызга файдалы мәгълүмат. Санчи иммунитетның алта һәм көч кертә. Кан әйләнешен яхшыртканга күрә санчи организмның эшчәнлегенә уңай йогынты ясый. Энергия бирә, кайфны күтәрә, йокы сыйфатын яхшырта, баш авыртуларын, хроник аруны бетерә. Санчиның файдасы гасырлар белән сыналган. Юкка гына аны Кытай медицинасының хәзинәсе димиләр. 2022 елның 20 һәм 21 февраль көннәрендә Farmland аптекаларында санчига 20% ташлама. Яндекс погода мәгълүматы буенча көньяк чыгыш бөгелмә, баулы азнакайда иртән аяз һәм кояшлы булса да кичкә болытлы, явым-төшемнәр арта. Республикабызда кар, карлы яңгыр, буран һәм көчле җил көтелә. Юлларда бозлавык һәм кар көртләре дип кисәтә синоптиклар. Татарстанның төньягы Әгерҗе, Мензелә, Менделеевста көндез буран көтелә -3 градус. Якын көннәрдә көчле җил тына, явым-төшемнәр арта. Төньяк көнбатыш Арча, Кукмара, Балтачта көн буе кар явачак. Секундына 12 метр тизлек белән көньяктан көчле җил. Көньяк көнбатыш Болгар, Буа, Чепрәлдә карлы яңгыр яву ихтимал, уртача температура 0 градус. Татарстанның үзәк районнары Чиста, Әлмәт, Мамадышта көн буе буранлап кар явып торачак. Халык сынамышлары буенча, әгәр кышның бу ае буранлы икән, март ае кары булыр диләр. Сезнең игътибарыгызга тагын бер файдалы мәгълүмат. Республикабызда яшәүчеләрнең артык акча чыгармый гына сәламәтлеген кайгырту мөмкинлеге бар. 1 февральдән 28-нә кадәр Икона, Бережная аптека һәм аптека склады даруханәләрендә бәяләр төшү акциясе бара. Файдалы булсын. За окном снегопад, а у нас метель скидок. В аптеках от склада, бережных аптеках и аптеках Икона скидки до 70%. Пенталгин 24 таблетки 169 рублей. Лизобакт 30 таблеток 259 рублей. Аптека от склада, бережная аптека и аптека Икона. Адреса аптек на сайте bdefisapteka.ru. Боль в коленях становится пыткой. Поставили мне протез, а он не прижился. Встать на ноги я не смогла. В Доктор Ост пообещали помочь спасти уцелевший сустав без операции. С помощью инъекций нового поколения мы научились восстанавливать утраченные хрящевые ткани и возвращать подвижность сустава. От протезирования я отказалась.
очень надеюсь вылечить оба колена и больше не вспоминать про боль никогда. Доктор Оз Сизиражилтер медицина үзәге авыртусыз һәм операциясыз умыртка баганасы һәм бунар проблемасын хәл итүдә ярдәм күрсәтә. Инде 12 ел буе клиника табиблары ярдәмендә Россиянең 10 шәһәрендә 70 меңгә якын очрак операциядән башка ярдәм ителгән. Казанда көн буранлы булачак, температура +2 градуска кадәр күтәрелә, көньяктан көчле җил. Атмосфера басымы теркемеш баганасының 741 мм тәшкил итә, һаваның чагыштырмача дымлылыгы 91%. Җирнең магнит кыры тыныч. Бүгенгә менә шулар, сау булыгыз.